яңа шәһәрдәге комплекслар аерыла. Яңа шәһәрдәге комплекслар аерыла, например, ГЭС комплексларыннар яңа шәһәрдә 0,1 дип әйтелә иде. Анда просто 1 дип әйтелә. Шундай бер бәләкәй аермасы бар. Үзем кичә белдем. Шалында ничә комплекс бар? Наугад. Просто наугад. 16. Болды. 68 бар дип. 65. Күпчелек вариантлар 60-тан 70-га хәтле һәм 100-2. Ну, безнең дөрес вариант булды. Шалда 72 комплекс. 71-72 комплекс. 72. Монда дөрес язылмаган. 72 комплекс. Алар безнең урман артында. Менә сез лагерьга хак иткәндә күрәчәксез безнең соңгы комплекслар шунда 65, 66, 68, 71, 72. Аларда коттеджлар тора. Шуңа аларны күбесе белмидер. Икенче сорау, бу шаулы бинасы рекордлар китабына кечкенә мәчет булып кергән. Чынлап та безнең шәһәрдә бар менә шундый бәләкәй генә мәчет, ялгышмасам, аның 4 квадрат үлчәү. Информация нету. Ул бәләкәй генә, 2 кешелек генә. 38-нче бистәдә тора ул. Ул Гиннеслар китабына кертелгән. Шолыдагы парклар һәм скверлар саны. Атабыз. Кычкырып әйтмәсәгез, тагы килә башлый. Ну, бу димәк Google в помощь. Скверлар Шолыда. Кем беренче телефоннан карап әйтә? Менә тәрәзәдән карасак, менә монда безнең бер сквер. Теге якка китә торган. Шолыда күп скверлар. Интернетлары әкренрәк кабайбыз. Ну, әйдәгез. На скидку. 10, 20, 30. Приближаемся. 72. Азрак. 14. Шартына күбрәк. Юк, күбрәк, 14-тән күбрәк. Дөрес битәйме? 15 бездә.